Вот я нахожусь в интернете, и давайте наберем наш сайт, который называется Yardan.ru. F4. Адрес и поиск. T, T, V, A, R, D, E, M, Ярдан. R, U, R, N, T. Реабилитационный центр Ярдан. Страница содержит 33 ссылок. Вот. Я набрал наш сайт Yardan.ru. И вот этот сайт, я могу сказать, то, что это уникальный сайт. Нам танылган китап намазы күтәрсе Рашида Аустайның вот шушы Брайль буенча да бастырылган. Нашим кабинете занимается каждую неделю приходит несколько ребят, полностью слепые дети. Вот здесь вот вы видите шахматы для незрячих. Это тоже специальные шахматы, где незрячие могут определить цвет. Вот его вот это кабинный прием здесь вот. И клетки тоже вот выпуклые. То есть на ощупь они играют шахматы. Это им для пространственного воображения очень нужно. Это класс для тех, кто немножко видит. Но они не могут видеть, допустим, книжки, вот увеличительные такие вот лупы. Вот. Здесь вот видите, вот увеличить в 2 раза и больше можно. Здесь расположена комната релакса и массажа. Представлены несколько массажных кроватей, также массажные кресла. Мы хотим представить даже сайт, который рассказывает о деятельности нашей мечети. Да, мне предложили написать совсем небольшое предисловие к этой книге. Я с удовольствием согласился, потому что действительно очень важно. Очень важно здесь само понятие традиционный ислам. Файбравляр традиционный исламный был Йосалма Берчича, так все трагатрешала. И нас Йосалма, традиционный ислам юг, ислам ул Бердиган. Мелякин, ислам он един, но многолик деген түсінше бар. Түрлілігі бар, түрлілік дегенде біз мына 4 мәзһәбні көрсете аламыз. Ислам енді ол бір бүтін тәғлимат болара формалашқан, ләкин әкренләп өсешендә исламның 4 мәзһәбе ешкан. 4 мәзһәб ешу безнең өчен бик мөһим, чөнки мәзһәбләр исламны бір бүтін система булу таркалудан саклап калганнар. Һәм бүген дә инде менә хәзер инде мәзһәбсез яшьләр бар, без мазһәбны молодежь, мәзһәбсез яшьләр. Алар чынлыкта инде мәзһәб искергән дигән фикердә торсалар да, чынлыкта исә алар барбер нинди дә булса мәзһәб тарафдары булып торалар. Чөнки мәзһәбтән тыш бүген яшәү юк. Мәсәлән, әгәр дә инде мәчеткә керсә, ул кулын былай куямы, кендектән түбән куямы, амин дип кычкыра бул, димәк ул нинди дә булса бер мәзһәб тарафдары. Шуңа күрә дә инде бүген мәзһәбләр искергән икән, традицион ислам юк икән дип сөйләү ул наданлык дисәм бик хата ителгән булыр. Һәр хәлдә иң элементарь берләрне белмәү генә. Шуңа күрә дә традицион кыйммәтчелек менә глобализация чорында бик мөһим булыр, бик мөһим. Без аны инде кабат-кабат әйтергә тиешбез. Менә шушы радикализациядан, инде глобаль процесслар арасында үзебезне бөтенләй югалтып калудан biz чыгасыбыз кирәк икән, үзебезнең кыйммәтчелегебез, ата-бабаларыбыз, менә алар шулай яшәгәннәр дип шул традицияларны алга сөрмәсләр, һичшиксез біз глобализация сазлыгына батып, үзебезне югалтачакбыз. Ситуация настолько сильно раскачивается, совершенно даже зайти в социальные сети, это вообще страшно. Если в социальных сетях смотреть, как будто в Татарстане идет какая-то война против мусульман. Настолько вот раскручивают, настолько профессионально сделанные клипы, там они показывают, вот мы мусульмане. То есть это получается, люди как-то живут в своем мире, свои представления, но их надо чем-то занять, то есть это тоже наша проблема. Ничек шундай четерекле һәм катлаулы темага алындыгыз. Сезгә игътибар артырга мөмкин, сезгә сораулар артырга мөмкин, сезгә җаваплылык артырга мөмкин. Ну, беләсезме, хәзерге көндә эшләргә кирәк. Ул трибуналардан гына сөйләү түгел, эшне күрсәтергә кирәк. Шул гади эшне күрсәтергә кирәк һәм дә ничек булса да юлларын күрсәтергә, эшнең юлларын күрсәтергә кирәк. Шул бу китап формасына чыгару ул идея туда күптән түгел. Бу язмалар ел дәвамында язылган язмалар, статьялар шушы традиционный ислам турында
яшьләр турында, социаль ислам турында һәм шушы китап формасында чыгару безнең монда мәчеттә эшләүче, пресс-службада эшләүче кешеләр тәкъдим иттеләр. Мин каршы булмадым шуңа. Анда төп темалар нәрсәгә? Нинди темалардан төп? Темалар анда традицион ислам буенча, социаль юнәлеш турында, яшьләр белән эшләү турында, һәм дә шундый темалар. Бу сезнең ничәнче китап деймиз, сез гомумән китап чыгару һәм үзегезнең фикерләрегезне басмага бастыру белән күптән шөгыльләнәсез инде. Журналистикада 20 елдан артык статьялар язам. Шушы соңгы 12 ел içinde дәвамында язылган язмалар шушы китапка керделәр. Анда ялгышмасам текстлар гына түгел, фотолар да бар, әйме? Фотолар да бар, да, фотоларда бу безнең ниләр верстальщиклар күрсәттеләр инде мәчетнең эшчәнлеген. Һәм менә күрсәтегез, бу хәзер әлегә урысча бит. Бу китап урысча, татарча чыгарга тиеш янда. Әле өлгермәдек чыгаруга. Эштәрегә шул ук буламы инде? Шул эштәлеге була. Тәрҗемә белән чыга, әйме? Ага. Төп автор сез буласыз инде.